Хәмит үз бакчаларында уйнап йөргән вакытта акрын гына атлап барган олы бер кешене күреп ала. Карт алар ишегалды янында туктап, малайга булай дип дәшә: "Улым, бу кунакханәдә бер кичкә калсам мөмкинме?" ди. Хәмит елмаеп: "Бу бит кунакханә түгел" дип җавап бирә. "Кунакханә түгел дә, нәрсә соң бу?" дип әйтә карт. "Безнең өебез. Кем төзегән соң аны?" дип соравын дәвам итә олы кеше. "Минем бабай", ди Хәмит. "Синең бабаңнан соң йорт кемгә калган?" "Минем әтигә." "Әтиңнән соң кемгә калачак?" "Миңадыр инде." Шуннан соң карт елмаеп куя һәм: "Эй улым, әгәр дә йорт бер кешенең кулыннан икенче кешенең кулына күчеп йөри икән, димәк, сез барыгыз да монда кунак кына", дип әйтеп куя. Шуннан соң ул акрын гына атлап китеп бара. Көз көне укулар башлангач, дәрестә иң истә калган җәйге хатирә темасына әңгәмә вакытында Хәмит шушы вакыйганы сөйләп бирә. Укучыларның кайберләре картның нәрсә әйтергә теләгәнен дә аңламыйча кала. Шуннан соң укытучылар ярдәмгә килеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең түбәндәге хәдисен аңлатып китә. "Минем бу дөнья белән мөнәсәбәтем бер агач күләгәсендә юл иткәннән соң, юлың дәвам иткән юлчы мөнәсәбәте кебектер.